Энергетик мәдәният сарайында укытучылар көненә багышланган бәйрәм тантанасы тамаша залына иң лаеклы үз эшенә бирелгән педагоглар чакырылган. Алар арасында мәктәп директорлары, укытучылар һәм тәрбиячеләр, мәгариф ветераннары да бар. Һөнәри бәйрәмнәре белән район башлыгы да тәбрикләде. Заман таләпләренә туры китереп оештыру, күңел биреп эшләве район мәгариф нәтиҗәләре ягында чагыла. Авырлыклардан курыкмыйча, үз һөнәрегезгә тугры калуыгыз өчен зур рәхмәт сезгә. Бәйрәм чарасы хезмәтләрендә зур тырышлык куйган педагогларны бүләкләү белән дәвам итте. 120 укытучы төрле дәрәҗәдәге бүләкләр алды. 3 дистәдән артык мөгаллимгә район башлыгының мактау грамотасы тапшырылды. Бу көнне хөрмәтле мөгаллимнәргә сәхнәдән бик күп җылы сүзләр, изге теләкләр яңгырады. Шәһәр һәм район коллективлары, мәдәният бүлеге хезмәткәрләре музыкаль сәламнәре белән куандырдылар. Адилә Борханова, Денис Ипатов, Зей хәбәрләре.